Маша, нишхәлләр? Әйбәт, Хәзер нинди дәрес бу әле? математика. Кем белән шулай аралашасың? Алекс белән. Алекс? Мин аны беләмме? Юктыр, Алекс Бөек Британиядан. О, ул татарча сөйләшә беләме? Юк, без инглизчә аралашабыз. Инглизчә? Маша, син инглиз телен бик әйбәт беләсеңни? Афәрин. Әйе, инглиз теле укытучысы шулай сөйләшергә куша. Телне өйрәнергә бик булыша ди. Минем чит илләрдәге интернет дусларым күп. Тагын кемнәр белән аралашасың? Бу Джон, ул Америкадан. Ул элек Нью-Йоркта яшәгән, ә хәзер Коламбус шәһәрендә яши. Кызык. Тагын кем? Бу Жан, ул Франциядән. Син французча да беләсеңме? Юк, аның белән дә инглизчә аралашам. Ләкин ул миңа берничә француз сүз өйрәтте. Бонжур, ул исәнмесез дигән сүз. Мерси, рәхмәт. Ха, мин дә француз телен беләм. Жусаң жу, жумасаң жума. Әле Төркиядә яшәгән Рамазан исемле егет белән таныштым. Ләкин ул инглизчә белми. Ничек сөйләшәсез? Ул төрекчә, ә мин татарча. Татар теле төрек теленә охшаган икән. Күп сүзне аңлап була. Мәсәлән, татарча 1, 2, 3, ә төрекчә 1, 2, 3. Әйе, беләм. Безгә Төркиядән әтинең танышы кунакка килгән иде. Без аның белән бераз сөйләштек. Кызык. Әйдә Кытайдан берәр кеше белән танышыйк. Син кытайча беләсеңме? Әлбәттә беләм. Синьо куашама куансё. Ничек тәрҗемә ителә? Тәрҗемәсе: жусаң жу, жумасаң жума. Син полиглот икәнсең. Әйе, карале. Мине дә дусларың белән таныштыр әле. Минем дә сөйләшәсе килә. Әнә Борис белән сөйләш. Ул җәй көне Төркиягә барган. Өйрәтер? Маша, зинһар өчен. Ярар, дәрес башлана. Дәрестән соң контактларын бирермен. Яхшы.